Bir үзі бәрәңгісін алып, оңа қадар пішақ біле бәрәңгі собағын бірімтікілеп кесіп шықты деген сөзін ешітіп, үрізметті ешеуші ұт кібік әбіні өз көзіміз біле көріп қайтасыбыз келді. Шынлап та ұт кібік әбі болып шықты. 91 еш тола демессің өзіне. Шул хатланы эшләдек, шул шаңга күрә сәламәт мендер мен ханың кадым. Әле хәзергә авырткан җирем юк. Бер җиремдә авыртмай. Ну күзгенә элдермелдергә әйләнде. Ул да авыртып түгел. Оннан кайткач берәр Оны ol халкыда күлә торган инде. Бүтән балага, кешеләргә шүлкә бәйләдем, акчага була. Бәйләдем, җинҗирләдем, бәйләдем. Оннан безнең фирмада барабыз, кайтабыз фирманымда инде ул чагында. Барганда да култык астымда җымлак бәйләй барам, кайтканда да култык астымда җымлак бәйләй кайтам. 25 соты бакча бәрәңгене бір үзе алып чыгу өстенә көзгә исәп итеп, шул бәрәңге бакчасын кул белән казып чыгып, сорымсак һәм кишер утыртырга да өлгергән. Әлфия апа 7нче сыйныфны тәмамлау белән фермага эшкә чыга. 14 яшеннән алып 50 яше тулып киткәнче сыер сава. Эштән бушамаганга бүген дә тәндә җиңеллек тоям ди райондашыбыз. Авыршырлар, бер юк, ошарга башык савыттай шулайдан жага килдем инде. Ягадан миңа кеше куша, шелтер бәйләйем кешегә, бәйләйем, акчага була, алар әмма күп акча бирә, шулай әйтә, терекләндек үзем фирмадан кайткан араларда шулай бит инде. Ул чагында да бакча кайларын кадыр, бәрәңге бакчаларын каздым әле ул чагында да бер үзем. Әлфия апалар гаиләдә 4 бала үсәләр, 4-се дә кыз бала булгач, әниләре кызларын авылдан чыгарып җибәрүгә теш тырнагы белән каршы була. Әлфия улдашы шахтада эшләп кайткан Әхияреттин белән кавышып 5 балага гомер бүләк итәләр. 57 елны беренче балам туды. Ул тугач бәбкә шейләрем. Как арбаларга салып үстереп дигә җиртем шуны. 10 бар алдына эшкә. Төреп чыгарга бер юк. Балаларга үшәр кием шилкә бәйләп куеп кышка шулай итеп үстердем балаларны. Балаларым Аллага шөкер тәүфиклы булдылар. Бер кеше белән урлашта дип апкилүш булмады. Сугыша балаң дигән кеше дә булмады. Бүген дә телевизорын кушып куеп, бер дә карамыйча гына бәйләү белән мәшгуль. Авылдан чыгып китмәгәч, бер сүз дә урысча белмим ди Әлфия апа. Аны авылның аяклы тарихы диләр. Бер белмәгән әйберсе юк үзенең. Бүген дә җирле халкы сарык йонын алырга чакыра үзен. Җирлеккә караган 4 авылның да дини йолаларын үтәүче каршыгы. Мәетләрне юып соңгы юлга сатучы бик зиһенле апабыз диләр аны. Хәзерге яшьләр дөньяның кадерен белсәләр, җумакта яшәйбез, җолкау тәриләр эшләсеннәр, эшләгән кеше интекмәй яшәй. Менә 90 яшьмә чаклы эшләдем, әлмин 76 яшьмә чаклы 10 барда эшләдем. 76 яшьтә туктадым. Туктамай дирем, бу мин бакча бирмәй булаларга дип әйтә дигән туктадым. Юмарт һәм бик җиртелле шаян сабыйларча бер катлы. Шул ук вакытта бик үҗәт булган Әлфия апага алга таба да матур көннәр насыйп булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.